Сәлам дуслар, сіз Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Булар икәүләшеп кадрдан нишлиләр дип уйлыйсызмы? Җавап бирәбез. Дөнья күләм трендлардан калышмаска тырышабыз. Аннан бер бик акыллы кеше әйтмешли: Ир муен, хатын иманымның кытачак, әгәр дә минем монда йөргәнемне белсә. Узган атна минемчә ничектер авыр булды. Кары да яуды, яңгыры да, кибетләрдә распродажа калдыкларын да сатып маташтылар. Өстәвенә кадрда бер ир пәйда булды. Ярый, дүшәмбе яңалыкларынан башлыйк. Узган атнада барлык сәүдә үзәкләрендә распродажалар гөрләде. Аларның кайберләре хәтта бүләкләр дә өләште. Кемгәдер чәйне эләкте, бик тә бәхетлеләргә хәтта автомобиль бүләк иттеләр. Элек урам ярминкәләренә бөтен шәһәр халкы җыелышкан бит әле. Менә монда да казанлылар очсызга гына үзенә кирәклесен алып калырга ашыкты. Кыскасы ул юлдагы бөкеләр аркасында Мегадан Южный сәүдә үзәгенә кадәр җиткәнче, Казаннан Чабаксарга кадәр баруы ансатрак та, тизрәк тә булгандыр. Дүшәмбе шул бөкеләрдә утырган халык интернетта бер-берсен сүгәргә тотынды. Имеш ял көне өйләрендә генә утырырга ярамагандыр. Дүшәмбене генә озаткан идек, сишәмбе коточкыч хәбәр алып килде. Исерек ир-ат хатынын үз улын һәм үги улын пычак белән кадап үтергән. Өченче бала бәхеткә качып котыла алган, әмма кызганыч, бары ул гына исән калган. Ул арада соңгы 2 атна дәвамында өйдә көч куллану турындагы законга үзгәрешләр кертмәкче булалар. Шәршәмбе яңалыгы да моңа кадәргеләреннән кызыклылыгы ягыннан бер дә ким булмады. Әлмәт тирәсендәге Калейкино бистәсендә цистерна шартлап һавага очкан. Юк, мичкә дә түгел, бидон да түгел, 20 000 кубометрлы резервуар ди. Моңа кадәр мондый ялкынны Дмитрий Рогозин исемле бер кешенең дачасына ракета төшкәч кенә күргәннәр. Кызганыч, берничә көннән шул резервуар эчендә эшләгән эшчеләрнең гәүдәләре табылган. Чираттагы яңалык Илья Варламовның көдрәләреннән алынган. Илюша Россиянең 100 ямсыз бинасы кертелгән рейтинг төзегән. Казанның да 7 бинасы урын алган анда. Миндә бары бер генә сорау. Минем авиатөзелеш районындагы Хрущевка кайда? Пәнҗешәмбедә Россия премьер-министры Дмитрий Медведев матбугат конференциясе үткәрде. Журналистлар белән 4 сәгать дәвамында аралашу барышында премьер бер генә тапкыр да Татарстанны искә алмады. Хәзер менә миңа бер сорау тыңлап бирми. Бездә бар да яхшымы, яисә безнең турыда бер генә сүз дә әйтмәгәч, бик тә яхшы микән? Җомга бик тә кызыклы, хәтта гаҗәеп яңалык белән истә калды. Бу яңалыкта бар да бар. Драмасы да, триллер, комедияда. Татар эстрадасының бриллиантыннан саналучы Башкортстанның ат казанган артисты Ришат Тухватуллин концертында бер хәлек килеп чыккан бит әле. Башкортстанның Шишмә шәһәрендә нәкъ концерт алдыннан тавыш режиссеры юкка чыга. Егет флеш картыннан китә һәм югала. Дәрвишләр бистәсе белән Шишмә шәһәре арасында бәйләнеш бардырмы, юктырмы? Әмма егетне көне буе эзләгәннән соң да таба алмаган. Монда полиция да, фанатлар да, Мисс Марпл һәм Иркуль Пуары да чакыртылган, әмма тапмаганнар. Матур гына үтәсе бәйрәмнең ахыры күңелсез тәмамланырга охшап торган арада егетне Плахов белән Рогов шәһәрендә табып алалар. Ул исән. Тавыш режиссеры концерт алдыннан ялгыш кына тавыш пультын вата һәм артист ачуыннан куркып, аннан ераграк качарга була. Ленинградка юл алып Петербургта уяну, шул була инде ул. Ялларда тагын бер кызыклы яңалык ирештерделәр. Нәрсә белән бәйле дип уйлыйсызмы? Менә уйлап карагыз әле. Матур костюм, Казан арены, хәзер аны Акбарс банк арена дип йөртәләр бугай. Һәм юлларны ябу. Әйе, нәкъ шулай, кабаттан. Россия алга. 21 елда Казанда йөзү буенча Европа чемпионаты узачак. 24 елда су спорты төрләре буенча Европа чемпионатын кабул итәчәкбез. Бу көнне мин зарыгып көтә башладым инде. Рәхәт бит, дачада волонтер футболкасы киеп, җиләк ашау. Сүз уңаеннан бу атнада 5 декабрьдә халыкара волонтерлар көнен билгеләп үттек. Котлыйбыз. Барыгызга да спорт, рок-н-ролл Һәм секс. мәхәббәт теләп калабыз. Киләсе ел төсенең нинди буласын беләсезме әле? Яңа 2020 елны классик зәңгәр төсле киемнәрдән каршы ала аласыз. Әлеге төсләрне сайлап утыручылар белән Джеймс Кэмерон алдан сөйләшеп куйгандырмы, монысы билгесез. Әмма Аватарның 2нче бүлегенең премьерасы турында искә төшереп алу бик тә урынлы булган икән. Узган атнаның төп җиде яңалыгы шушылар иде. Безнең шоулар иң кызыклылары иде. Сез килешәсезме? Бу атнаның төп җиде яңалыгы турында киләсе дүшәмбедә сөйләрбез. Ассаламу алейкум. Чао.